Бүген аеруча җылылык белән елмаеп Ульяновск шәһәрендә кояш карый. Ул 6 ел элек дөньяга туган Шук һәм шаян малай Амир Радик улы Губановның туган көне хөрмәтенә сөенә. Яраткан балаларым, күркәм туган көннәре белән котлап бүген газиз әтисе Радик, әнисе Райлә, сеңлесе Ринаточка беренчеләр булып котларга ашыгалар. Нәкъ 6 ел элек син, безнең татлы җимешебез, баллы балабыз, бу дөньяга аваз салдың. Аллаһ Тәгалә безгә иң кадерле бүләк, сине бүләк итте. Әткәң бит сине күпме көткәнен үзе генә белә. Нәселебез дәвамчысы, беренче мәхәббәт җимешебез шул кадәр батыр һәм матур булып туды. Аның озын кирпеген сирпеп күзеңә каравы гына ни торды соң? Шук, шаян булып үскән балабызның артык актив булуына таң кала идек. Аның җитмәгән җире, белмәгән әйбере юк бит. Бар малайлар кебек ул аеруча машиналар, техника белән уйнарга ярата. Балалар бакчасында төрле чараларда катнашып, бер генә дә тарсынып тормый. Ул аеруча сәләтле, тырыш, акыллы. Улыбыз безнең киләчәк өметебез, таянычыбыз һәм сөенечебез дә. Сеңлесе Рената өчен ул бүгенге көндә иң беренче дус та, яклаучы һәм саклаучы да. Аларның җылы мөнәсәбәтләренә сокланып карап торабыз. Һәм киләчәктә дә араларында гел шундый җылы мөнәсәбәт булса иде дип Худайдан сорыйбыз. Куянчыгыбыз, синең туган көн безнең иң бәхетле көнебез иде. Шул көннән башлап син безнең тормышыбызның яме, яшәүебезнең мәгънәсенә әйләндең. Без синең авырлыклар күрми, тормышның сикәлтәле юлларын җиңеллек белән генә үтүеңне телибез. Без сине бик яратабыз, горурланабыз. Син бәхетле булсын өчен көчебездән килгәннең барысын да эшләргә риза. Аллаһ Тәгалә сине ярдәменнән ташламасын, хәвеф-хәтәрләр очратмасын иде. Барлык хыялларың чынга ашып, һәр вакыт куанып, сөенеп яшәргә, туганнарыңа һәр вакыт үрнәк, таяныч булырга язсын. Балабыз, син безнең өметебез һәм горурлыгыбыз. Мәңге яратып туймас мәхәббәт җимешебез. Бәхетле бул балабыз. Бал сүзеннән алынганмы? Шундый татлы сүз, балам. Куанып җирдә яшәргә көч, сихәт аннан алам. Баланнарда да бал сүзе, ник ачы икән болай. Балан ачыларын гына кушып бирмәсен Ходай. Бал капкандай булам балам, әнием диеп эндәшсә. Балам, байлыгым булганда алтын, көмешләр нәрсә? Алсу алмам бит ул минем, алтыным, саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Байлыгымда, саулыгымда, бәхеткәем дә балам. Балама баллардан татлы язмышлар юрап калам. Кадерле Амирчик, әтиәниеңнең һәм сеңлең Ринаточканың да теләкләренә чын күңелдән кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз, кабул итеп алайда. Гади генә көн түгел, улым
Амирчик бүген күп әйтелгән сүзләрне аңлап җиткермәсәң дә, үсеп җиткәч, тыңларга шат булырсың дип өметләнәбез. Чөнки бу юлы яраткан әбекәең Минзилә Кәмиловна, абыең Раил, тормыш иптәше Гөлүсә, балалары Алина һәм Данир язганнар. Балаңның баласы балдан татлы дип бушка гына әйтмиләрдер. Минем өчен аеруча Амирым беренче көтеп алынган, иң сөекле, иң кадерле оныгым булганга, мин аны муенымнан төшермичә, әти-әнисе янәшәсендә үстерештем дияргә кирәк. Амирыбыз тышкы кыяфәте белән нык әткәсенә охшаган. Әнисенең шуклыгын, шаянлыгын, активлыгын үзенә алган балабыз бер генә дә утырып тора алмый. Аңа гел хәрәкәттә булырга кирәк шикелле. Матур күзләрендә аның якты дөньяга карата олы мәхәббәт һәм җылылык укыла. Ул бигрәкләр дә күп нәрсәне белергә, өйрәнергә омтылып тора. Кызыксынучанлыгы уенчакларда гына түгел, яратып китаплар укыганны тыңлый, әти-әнисе янәшәсендә төрле эшкә өйрәнергә тырыша. Татлы алмабыз, кадерле оныгым, яраткан энебез, Амирчигыбыз. Сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Барыр юлың Салават көпере сыман төрле төсләргә чумылган әкияти матур булсын. Балачак күңеңне бер кайчан да кара болытлар белән капланмавын телибез. Юлларыңда гел сине фәрештәләр саклап йөртсен. Начар кешеләр юлларыңда очрамасын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәткә гомердә юлыкма балабыз. Һәм һәр вакыт яннарыңда бар авырлыкны җиңеп чыгар өчен әти-әниең һәм без якыннарың бар булуын онытма. Балдан татлы була диләр балаларның баласы. Әйтерсең лә кулларымда пешкән бәхет алмасы. Ел авыда, көлүе дә арттыра тормыш ямен. Әбекәй генә белә онук сөюнең тәмен. Күзләрем генә тимәсен, бигрәк матур бу балам. Сау сәламәт, зур үсәргә насыйп итсен бер Аллам. Нурлы булсын, балкып торсын кичләрең, иртәләрең. Әтиеңнең, әниеңнең тоеп үз иркәләвен. Гаиләңнең кабул булган иң изге теләге син. Ходаемның сөеп биргән кадерле бүләге син. Котлы булсын татлы алмам туган көнең бәйрәме. Кабул ит ихлас күңелдән изге теләк бәйләмен. Кадерле Амирчик, матур туган көнең котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп ал әйдә. Бәхетле бул балакай. Жан яралу жеңіл түгел, жанна көтіп аласың. Көтіп алған жан жемішін ерегіңе соласың. Иңнеріңе фәрештәләр қойғандыр қуанатларын. Дүрт саныңда синің түгел, еше балам шатланып. Күзлерімнің қарасы, янған йөрәк дәвасы. Назлысың да, татлысың да, син бит балам баласы. Күзләремнең карасы, янган йөрәк дәвасы. Бәхетле бул, тәүфикле бул, син бит балам баласы. Балама тимәгән мас баламның баласына. Ата-анаң белән син үз туганнар арасында. Эштек күккә очтык, сау сәламәт үз балам. Авырлыкка сер бирмә дип ак бәхет теләп калам. Күзләремнең карасы, янган йөрәк дәвасы. Намусыңа тап төшермә, син бит балам баласы. Күзләремнең карасы, янган йөрәк дәвасы. Иман нуры балкып торсын, син бит балам баласы.
Яши болған жан демешін Йөрегеңе соласын Иңмәреңе фәрештәләр Куйгандыр канатларын Дүрт саныңда синең түгел Яши балам шатланып Күзләрен